Пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Гармунчы дос каналы Зайнулина Сайым апаны 80 яшьлек юбилейі белән котлап килергә уйлады. Ул Зайнулин Рамил Кашфулла улының тормыш иптәше, алар бергә инде 50 елдан артык дөнья көтеп яталар. Бурла улының имәнлек урамына юл тотабыз. Sandığa şemeytip sayra sigen yarın baylarda. Sandığa şem ışçasını gittiğinde küllerin. Sandığa şem ışçasını gittiğinde küllerin. Yaz gibi güdedi, sol yeşil olsa da utanma. Yaz bile de giderim şolay güde. Utanma, utanma, utanma. Yaz bile de giderim şolay güde. Utanma, utanma.
Гармончы дус каналында музыкаль котлау. Көндә үзгәрүчән дөньяда тормышыбызны яктыртучы үз гомер юлы белән күпләргә үрнәк булырдай кешеләр яши безнең арабызда. Хәзер яңгырашак музыкаль котлауыбыз билгеле язучы, артист яки фән эшлеклесе хакында түгел, ә зур тормыш тәҗрибәсе туплаган Гафури районының Бурлы авылында гомер кичерүче гаиләсе, туганнары, дуслары, авылдашлары арасында да зур ихтирам яулаган язмышы сыклангыч булмышы таң калырлык Зайнуллина Сайма Юмагужа кызы турында булачак. Сайма апаның туган көне 80 яшьлек күркәм юбилей уңаеннан Гармончы дус каналы Мәскәү шәһәреннән Рәсимә, Венера, Фәрит Аминовлар, Роксана радиосы дулкыннары аша тәбрик итәләр. Әйе, кадерле хөрмәтле Сайма апа, сез үткән гомер еллары һәр вакыт тигез генә, актан гына да тормагандыр. Шыкырлары да булгандыр, таулары да, җил давыллары да, кояшлы ясы якты көннәре дә булгандыр. Ләкин син бер вакытта да югалып калмадың, бик тырышып эшләдең, булмаганын булдырдың, булганының кадрын белеп яшәдең. Тормыш иптәше Рамил абый белән 5 бала, Рима, Наил, Гөлнара, Гөлназ, Разилне тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзер инде оныкларын үстергә ярдәмләшеп яшиләр. Сайма пауза бик тә эшчән, уңган, тырыш, эштән курыкмый торган кеше инде ул. Сыерында сауды, сатучы булып та эшләде, хат таратучы да, мәктәптә повар булып та эшләде. Кайда гына эшләмәсен, һәр вакыт алдынгылар рәтендә һәм эшне яратып, җиренә җиткереп башкарды. Бик тә ярдәмчел, ялгыз калган әбиләрне үзендә карап, тәрбияләп, соңгы юлга озатты. Хәйр-фатихаларын алып, бик изге күңелле кеше инде ул безнең Сайма апабыз. Хөрмәтле Сайма апа, менә гомернең көзге ягына чыккач, бигрәк тә үткәннәрне бертекләп барлыйсың да, яшьлектә үткән матур көннәрне сагынып искә ала торгансыңдыр. Чәчләреңә дә бераз гына кырау төшкән, маңгайга да бераз гына буразналар яткан. Ләкин син бер дә кияләнмә, алар синең миләй мизеңә бик тә килешеп тора. Еллар маңгайларга сырларын сыза икән. Уйласаң, уйламасаң да гомерләр уза икән. Бер мизгелгә туктап торып үтмичә торса икән. Чәчнең аклыгына, маңгайдагы сырларга карап кына кешенең гомер юлын билгеләмиләр шул. Синең һәр вакыт якты йөзең, күрсәткән изгелекләрең, тормыш ваклыкларыннан күпкә өстен калуың күпләргә үрнәк булып тора. Рәхәт табып күңел җылсыннан, җан якыннарың сиңа сыена, изгелекле булып яшәдең син һәм шат булдың гомер буена. Кеше гомере бит ул агачның яшел бер яфрагыдай. Шушы яфракның бик озак яшел булып торуын, язның дәртле сулышын, бәхетнең дә түм түгәрәген генә телибез сиңа. Җан тынычлыгы, тән сихәтлеге насыйп булсын. Рамил абый белән шулай тигез парлы тормышларда балалар игелеге, оныклар шатлыгы күреп, матур итеп, бәхетле картлыкларда гына яшнәп яшәргә язсын әле үзегезгә. Бидрә таулар таң җиленнән тибрәлә талгын гына. Бер кош сайрый синең өчен моңнарын агылдыра. Тимә, аны без җибәрдек, иңеңә барып кунсын, күңел кәеңне юатсын, яныңда сайрап торсын да, табыныңны нурласын. Кош сайраган иңнәреңә хәсрәт килеп кунмасын, гадилегең сүнмәсен, изгелегең, игелегең гомергә сүрелмәсен. Гомер үтә дип үкенмәле, Сайма апа, барыбер кире кайтмас. Бер язга 2 мәртәбә чиядә чәчкә атмас. Син бит үзең кояш кебек, яшисең нурлар сибеп. Кем булуга карамый, күңел җылыңны биреп. Шуның өчен дә бит изге теләктән өзелмисең. Кырыштай ныклы сәламәтлек, озын гомер сиңа телибез. Һәр эшне кыеп куясың, синең алтын кулларың, кай җирләрдә йөресәң дә, һәр чак уңсын юлларың. Күңелеңнең бакчасында гөлләрең чәчкә атсын, кылган ярдәмең изгелек булып кайтсын. Уңганнарны Ходай күрә, җан биргәнгә юн бирә, барлыкның кадерен белеп, яшигәле кадерле газизкәйләребез шулай бергә.
Yalnız kalsam da kire kalkmasınlar. Parlı çırışırlar, parlı çırışırlar. Parlı çırışırlar, parlı çırışırlar, parlı çırışırlar, parlı çırışırlar, parlı çırışırlar, parlı çırışırlar, parlı çırışırlar.